Ана дуасы. Менә кич. Зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт йокыга талган. Урамда өрми этләр дә. Авыл үлгән. Тавыш, тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүендән соңра бер карчык намазлыкка утырган, бар җиһандан күңлене арчып, күтәргән кул дуага. Яд итә ул шунда үз угылын. Ходаем, ди, бәхетле булса иде сөйгән азиз угылым. Тамадыр мескинәнең күзләреннән тамчы-тамчы яшь. Карагыз, бу дуамы инде Тәңре каршына бармас.